тормышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бойлар сабасында яшәүче Исмагыйлова Кадрия Тимершаих кызына 90 яшь дип башлана безгә килеп ирешкән котлау хаты. Әниебезне олы юбилей белән котлыйбыз дип язалар Кадрия апаның балалары. Әниебез безнең кадерлебез, без бәхетле җирдә син барган, фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Төрле чакны күргәнсеңдер, әни, йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып, озак яшәле безнең арада. Кадерледән кадерле әниебез, сине олы юбилеяң белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, бәрәкәтле, тыныч тормыш телибез. Ходай биргән гомереңне кайгы хәсрәт күрмичә исән-сау яшәргә насыйп булсын. Без балаларыңның, онык-оныкчыкларыңның бәхетенә куанып, безнең җан җылыбызны тоеп, кадерле кеше булып яшәргә язсын сиңа. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең-мең рәхмәт сиңа, әниебез. Тормыш ул озын су кебек. Ага да ага икән. Бер көн шулай 90 килеп, ишекне кага икән. Каксын әйдә, керсен өйгә, кунак булсын түрендә. Ә син шатлан, насыйп икән диеп, бу көнне дә күрергә. 90 яшем, картлык килә дисең. Борчылма син килгән картлыкка. Игелекне күбрәк бирсен Ходай, калган гомерең үтсен шатлыкта. Кадерле әниебез. Рәхмәт сиңа, үрнәк булып, тормыш юлыбызда яшәү өчен безгә көч бирдең. Шатлык, бәхет, саулык, тынычлык бездән шул теләкләр һәр кемгә. Безне куандырып яшә, лаеклы син кадер-хөрмәткә. Барлык кылган изгелекләрең, ярдәмнәрең, балаларым дип üzülеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Иң изге теләкләр белән кызың Әлфия, улың Илдар, киленнәрең Фирая, Илсөяр, кияүең Ринат, оныкларың Эдуард белән Алсу, Илмира белән Ринат, Руслан, Энҗе, Радик, Аида, Динар, Рөстәм, Илзат белән Рамилә һәм оныкчыкларың дип тәмамлана котлау хаты. Хөрмәтле юбиляр, Кадрия апа, сезне улуг юбилейгыз 90 яшь тулган көннәрегез белән тәбрик итәбез. Ходай биргән гомерегезне саулык белән, балалар, онык-оныкчыклар куанычында һәм игелегендә яшәргә язсын. Тынычлык, иминлек, кадер-хөрмәт бирсен Ходай сезгә. Алдагы иң матур җырыбызны да үзегезгә җырлы бүләк итеп кабул итеп алыгыз. Күзләре җитә диеп моң суланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр Aydan mикән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә
Исмәгыйль ва Кадрия Тимершаев кызын тагын бер мәртәбә олуг 90 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез. Сезгә иң мөһиме исәнлек, саулык, бәхет, шатлык һәм балаларыгыздан, онык-оныкчыкларыгыздан бары игелек, рәхим, шәфкать күреп яшәвегезне теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруына килеп бирешкән котлау хатлары бүгенгә менә шул иде. Инде алдагы көннәрдә дә сездән котлау хатлары көтеп калабыз. Якыннарыгызны бәйрәмнәрендә бергәләп сөендерик һәм шатландырыйк. Яшәү үлемсезлек өчен көрәш диләр. Бу фани дөньяда тереклек алып бару һәр җан иясе өчен иң зур эшләрнең берсе. Һәрберебез матур һәм лаеклы итеп яшик. Дөнья бит матур һәм дә киң. Сау булыгыз.